Мал табиблары һәр елдагыча мөгезле терлекләргә прививкалар ясыйлар, кан анализы алалар. Бер үк вакытта һәр мал исәпкә алынып, аларга биркалар да тагыла. Ветеринарий турындагы канун нигезендә бу процедура һәр мал өчен мәҗбүри санала. Быел яңалык керткәннәр сыерларны чипировать иттеләр. Аңа да сөйнәбез әле, мал тамгасыз булмый бит инде, тамгалы булуы күңелне сөендерә. Хөкүмәтнең ярдәмендә туеп яшибез, һәр елны субсидиялар бирәләр һәр сыерга. Тырышабыз, эшлибез, яшибез инде, җәй көне пешәннәрне үзебез әзерлибез. Үзе бер куаныч, олы өскерт куйсаң бакчартына. Маркировкалау махсус приборлар ярдәмендә башкарыла. Терлекнең сул колагына визуаль номер, уң колагына электрон чип беркетелә. Уникаль номер махсус журналга теркәлә. Малның кушаматы, кыскача тасвирламасы, яше, токымы, биркалау урыны турындагы мәгълүмат соңрак махсус системага кертелә. Бүгенге көнгә райондагы шәхси хуҗалыкларда 1020 баш терлек исәпкә алынган. Барлыгы 1419 мөгезле эре терлек биркаланачак. Бу процедура бушлай. Әлеге саннар көн сайын үзгәреп тора. Бу чаралар терлек хуҗаларының җаваплылыгын арттыру, йогышлы авыруларга каршы нәтиҗәлерәк көрәшү, шул рәвешле иминлекне тәэмин итү өчен эшләнә. Процедурадан баш тарткан мал хуҗасына административ җаваплылык каралган. Терлекләрне теркәү өчен киләчәктә район ветеринарий берләшмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.